приглашаем свежую кровь и лучших топовых архитекторов. Они меняют не только облик Казани, они меняют мировоззрение архитектурного сообщества. И для меня это самая-самая большая, ну что называется, такая май на сердце и удовлетворение. 2022 yılın neticeleri turunda söylегенде Илсур Метшин шәһәр икътисадының тутырыклылыгына да, зур инфраструктура проектларына да тукталды. Елга порты мәйданнарын яңартуга алыну, Горький шоссесын киңәйтү, Вознесение тракты, Назарбаев урамындагы күперне төзекләндерү, быел Казанда юл эшләренә моңарчы күрелмәгән күләмдә акча тотылган. Мэр шәһәрдәге барлык юл чыгымнарына 1 миллиард сум бирелгән вакытларны искә төшерә. Хыяллар чынга ашты ди. Спасибо еще раз нашим руководителям и нашей республики, и страны, и кто выше на небесах, все услышали наши пожелания. 25 миллиард сум буенда җитди сумма ил һәм республика җитәкчелегенә рәхмәт. Әле күптән түгел без халыкның канәгатьсезлеге буенча беренче эшлектә булсак, хәзер 10-дан арттырак. Казанда яшәүчеләрнең күпчелеге юллар торышын уңай бәяли. Әмма хыялдагы нәтиҗәләр турында сөйләргә иртәрәк әле. Никакое количество пробок не решишь. Яңа юллар, юл чишелешләре төзеп кенә бөкеләр мәсьәләсен хәл итеп бетереп булмый. Җәмәгать транспортын һәм такси хезмәтен уңайлы итү, сыйфатын күтәрү буенча аерым бер программа кирәк. Үз вакытында юллар, торак йортларга капиталь ремонт ясау программалары кабул ителгән кебек. Бүген Казан халкы метроның яңа станцияләре ачылуын көтә. Икенче линияның беренче участогын 2027 елга эшләп бетерергә ниятлиләр. Барда финансларга бәйле. Наше желание на сегодняшний день Безнең теләк агросәнәгать паркына кадәр барып җитәргә, компрессорная кадәр булса бигрәк тә яхшы. Финансларга карап инде. Метроның яңа өлешен имәнлектән РКБ М14-кә таба эшләргә ниятлибез. Аның проектына алынабыз. Ул юнәлештә дә пассажирлар агымы бик күп. М14. Шәһәр яны бистәләрендә яңа йортлар төзиләр, инфраструктура юк. Моңа кайчан чик куелачак дип кызыксыннар журналистлар. Строительство социальной инфраструктуры. Социаль инфраструктура булдыру безнең бурыч. Бу очракта төзүчене гаепләү дөрес түгел. Без дәүләт тарафыннан бакча һәм мәктәпләр, хастаханәләр салырга акча бүлеп йөрү әле соңара. Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан кала Казан социаль объектлар төзү ремонтлау буенча алдынгы. Әмма шул ук вакытта без икенче сменага йөрүче балалар саны буенча да лидер. Журналистлар башкалада пляжлар җитмәвен кабат искә төшерде. Кырлай паркының язмышы белән кызыксынды. Җиңү паркы янында яңа аттракционны торгызу эшенә алынганчы төрле тәкъдимнәр өйрәнеләчәк. Алар табигый ландшафт үзенчәлекләрен исәпкә алынып эшләнергә тиеш димәр. Башкарасы эшләр күп, аларны тормышка ашырырлык көч һәм финанслар җитүе кирәк. Гаилә бәхете, барыбызга тынычлык булсын, исәнлектә, саулыкта бергә яшәргә язсын. Туганнар, якыннар белән Ходай Тәгалә ярдәм итсен безнең хыялын тормышка ашырырга. Казанда өлешче мобилизация буенча алынучыларга аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү дәвам итәчәк. Лисичанскига 540 тонна гуманитар йөк җибәрелгән инде. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.